Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Изге ой, Рамазанның беренче көнендә Туган авылы милли туристик комплексында ифтар мәҗлесе узды. 3 көн тоташ бәйрәм. Россия президентын сайлау көннәрендә балалардан алып әби-бабайларга кадәр атап чаралар үткәрергә җыеналар. Тумыштан килгән моң Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Татарстанның халык артисты Флора Сөләймановага багышланган махсус концерт узды. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Бу атна ахырында синоптиклар фаразы буенча Татарстанда 5 градуска кадәр җылыта. Бүген көндез 2 градус җылы. Пәнҗешәмбе көнне явым-төшемнәр көтелми, шулай көндез 2 градуска кадәр җылыта. Бу атнада 15, 16, 17 мартта президент сайлаулары. Бу уңайдан Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе, Россия Федерациясе вазифасына кандидат Владимир Владимирович Путинның ышанычлы заты Минтимер Шәймиев республика халкына мөрәҗәгать итте. Хөрмәтле ватандашлар, быел 17 мартта без Россия Федерациясе президентын сайлыйбыз. Бу юлы бик көчле тышкы басым шартларында бу гамәл дәүләтнең алдагы елларда эшләячәк җитәкчесен сайлап куюгына түгел. Бу юлы сайлауда катнашып, без илебезнең дәүләт, технология, азык-төлек, фән суверенитеты һәм әлбәттә рухи бәйсезлеге өчен көрәшәбез. Димәк, без барыбыз да сайлауга килеп, рухи хәзинәләребез өчен мәдәни мирасыбызны һәм рухиятыбызны милләт-ара һәм дин-ара татулыкны саклау өчен бердәм тавыш бирергә тиешбез. Илебез президентын сайлауга катнашу безнең бердәмлекне ныгытуның иң дөрес юлы. 3 көн дәвамында узачак Россия президентын сайлау көннәрендә республикада бәйрәм чаралары үтәчәк. Ярминкәләр, мастер-класслар, балалар өчен эстафетлар һәм гаилә фестивале оештырыла. Сайлау көннәрендә Казанда гаилә белән сайлыйбыз фото бәйгесе кысаларында 3 автомобиль уйнатылачак. Анда катнашу өчен сайлау участокларында тавыш биргәннән соң гаилә белән сайлыйбыз дигән беләзек алырга кирәк. Шуннан соң гаилә белән фотога төшәргә һәм фотоны всей семьей на выборы Татарстан алга дигән 2 хэштег белән ВКонтакте социаль шелтәренә эләргә кирәк. Сәламәтлек саклау министрлыгы белән берлектә 40 сайлау участогында сәламәтлек нокталары эшләр дип көтелә. Гражданнар кан басымын үлчи, ЭКГ процедурасын үтә, шулай ук терапевт табиб белән киңәш табыш итә. Сайлау участокларында тавыш бирүчеләргә бирелгән беләзекләр белән 3 көн дәвамында гаилә чараларында катнаша һәм җәмәгать транспортыннан бушлай файдаланып була. Тавыш бирүнең соңгы көнендә 17 мартта Акбарс арена стадионы территориясендә гаилә белән сайлыйбыз концерты уза. Анда Ваня Дмитриенко, Хабиб, Иванушки Интернешнл, Кармен һәм Хор Турецк төркемнәренең чыгышлары көтелә. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Филармония сәхнәсендә Татарстанның халык артисты, легендар җырчы Флора Сөләймановага багышланган «Әниемә» дип аталган концерт булып узды. Әгәр исән булса, аңа 10 мартта 85 яшь тулган булыр иде. Искә алу кичәсеннән Миләүшә Мусина язмасы. Татар эстрадасының йөзек кашы Флора Сөләйманова Казан филармониясына 20 ел гомерен багышлаган. Иске алу кичәсендә ул үзе дә катнашкан кебек булды. Бу юбилей кичәсенең үзенчәлеге ди оештыручылар. Флора апа үзе дә монда бер алып баручы сыйфатындарак чыга. Монда безнең максат шул иске алу. Флора апабыз китте, матур җырлар калдырды. Менә без шул җырларны монда кайберсен җырлатабыз. Яшь башкаручылардан ул да бик мөһим бит инде. Флора Сөләйманова 1939 елның 10 мартында Кама Тамагы районы Иске Барыш авылында туа. 4 яшендә дөм ятим кала. Шуңадыр әни җылысыннан иртә мәхрүм калган моңлы кызның «Әниемә» җыры һәркемнең йөрәгенә үтеп керә. Флора апаның тавышы ул менә шушы «Әниемә» җыры белән кирип калгандыр күп кешенең күңеленә, йөрәгенә. Җомга көнне арабыздан киткән Флора Сөләйманованың 85 еллык юбилее да
Рамазан айына туры килде. Изге йөрәкле җырчыбызны барысы да сагынып искә ала. Флюра апамлайым ягымлы, һәр вакыт ашык булдым. Менә һәр вакыт исәме матурым дип шулай елмайып, рәхәтләнеп исәнләшә иде. Минем ул күңелемә шулай якын булып калды. Менә жюри булганда да инде бөтен җырчыга да молодец дип, һәрбер җырчысын ул тәгәрәк ялгышса да шуның өчен борчылып, менә шундый бик тә инде менә ачык, шундый күңелле кеше. Флюра апаның балачакта уйнап үскән авылдашлары, олы яшьтә булуларына карамастан истәлек кичәсенә килеп, матур хатирәләре белән уртаклашты. Мин ул вакытта бик кичкенә, мәктәпкә дә кергән чак. Вот Флюра апа шунда җырлады Мәк чәчәге. Безнең авыл халкына шаккатадыр. Күп хатыннарның күзләреннән яшьләр чыгадыр ул җырлаган вакытта. Бернинди консерватория классларында утырмыйча гына, уздырмыйча гына халык күңелендә яшәп калырлык җырчы булыр өчен ул Флюра Сөләйманова булырга кирәк. Легендар җырчы Флюра Сөләйманова арабызда булмаса да, аның якты истәлеге, үлмәс җырлары безнең йөрәкләрдә әле бик озак яшәр. Миләүшә Мусина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Ел сайын Рамазанның беренче көнендә Туган авылым милли туристик комплексында ифтар мәҗлесе уза. Беренче ифтардан Мөршидә Җихан репортажы. Ифтар гадәттә төрле конфессия оешмалары вәкилләре, чит илләрнең Татарстандагы баш консуллары, җирле хакимият, бизнес, мәдәният һәм журналистлар катнашында уза. Быел да оештыручы Радик Абдрахманов традициягә тугры калган. Ел сан көтәбез. Без бу айда инде бик күп матур эшләрне эшлибез инде. Бу без хәзер инде әле республиканский ифтарны, аннан фэшн ифтар бездә булачак. Рамазан ае мубарак булсын. إذا دخل رمضان ayı кергәндә Мөфти билгеләп үтүенчә, Казанда барлыгы 81 мәчет бар. Елдан-ел тәравих намазына йөрүчеләр арта. бигрәк тә татар хафизларыбыз безне әлбәттә бу сөендерә бу хәбәр. Һәм әлбәттә мәгълүм булганча ураза тотучылар намаз кылучыларга караганда күбрәк. Гел шулай булды. Чөнки бу айда Расул сәлләтив шаятин хадисләрдә әйтелә бит, хадис шайтаннар шылбырга бәйләнә. Шуңа күрә шайтаннар мишат итми, рәхәтләнеп уразаларыбызны без тота алабыз. Һәм дә саваплар артырылып бирелә. Авыз ачу мәҗлесе изге айда изге гамәлләр кылуның бер чагылышы. Күпләр өчен сынау, беренче чиратта менә үзең җиңәргә кирәк бит әле. Инде тәүбә итүдә кирәк һичшиксез үзеңне шул юлда күрергә теләп. Һәм икенчеләр караганда физик яки башка менә яктан да ничектер үзең җиңеп шушы кыйблага буйсына белергә өйрәнергә кирәк. Шуңа күрә иң беренче чиратта сабырлык телим һәм мөмкин кадәр күбрәк чистарырга, мөмкин кадәр күбрәк игелек эшләп калырга, күбрәк мәрхәмәтле булып калырга тырышсыннар. Ифтар барлык халыкны берләштерә. Без биредә барыбызда бер тигез ди Зөлфия Авзалова. Bütün Müslüman халкына бәрәкәтле, изге Рамазан айыбыз матур итеп үтсен. Шуны Аллаһ Тәгаләдән телибез. Туган авылым милли туристик комплексында ой буе диярлек шул исәптән балалар өчен дә аерым ифтар оештырырга ниятлиләр. Мөршидә Җихан, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Теманы дәвам итәбез. Ифтар оештыруда айрым гаиләләр дә бик теләп катнаша. Казан шәһәрендә яшәүче Лыкмановлар гаиләсе дә мөслимәләр өчен авыз ачу мәҗлесе оештырды. Эй Раббым, ушбу сәгатьләрдә бер Ләйсән белән Әнәс Лукмановлар гаиләсе Аллаһ ризалыгы өчен авыз ачтырырга ниятләгән. Ләйсән һәр вакыт мөслимәләр берлеге оештырган чараларда беренче ярдәмче ди ифтарда катнашкан Наилә Җиһаншина. Аларга зур рәхмәт, Аллаһның рәхмәте булсын. Безнең мөселман менә гаиләләребез шулай көн сайын да үзләренең менә кардәшләрен җыеп, якын күрергә теләгән кешеләрне җыеп ифтар мәҗлесләре оештырырга әзерләр. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе бинасында узган ифтар барышында вәгазьләр дә сөйләнде, мөнәҗәтләр дә әйтелде. Мөршидә Җихан, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Дәрвишләр бистәсендә урнашкан Сәйд Галиев исемендәге мәдәният сараенда 8-нче тапкыр Рәис Сафиуллин исемендәге татар халык җыр һәм музыка фестивале булып узды. Тулырак Фәннур Хәсәнов язмасында.
гөлләр, мизгел, яшь йөрәкләр, Дубая, Җәүһәр, кичке утлар һәм башка исемнәр астында хор, ансамбль, биючеләр, музыка төркемнәре. Дәрвишләр бистәсендә урнашкан Саид Галиев исемендәге Мәдәният сарайында 2 көн буена җыр музыка яңгырады. Инде 8-нче тапкыр оештырылучы фестиваль Рәис Сафиуллин исемен йөртә. Біздің ұйыштырушыларның мақсаты өзіміздің татар тілінде жырлаушы ансамбльлер, хор коллективларын республикамыз бойынша барлап, оларға мына шундай яңа матур тагын сәхнә тудыру, урын тудыру оларға шығыш жасау үшін. Шунысы да қуанышлы, елдан ел біздің коллективларыбыз артып келе, һәм фестивальның географиясы да кеңәя. Шуңа күрә фестивальның киләчәктә дә алга үсешен без теләп калабыз, күбрәк коллективларны чакырып калабыз. Бу фестиваль безгә тарихларга кайтырга ярдәм итә. Гасырдан гасырга күчкән чакта өмет йолдызлары көч бирә. Фестивальләр безгә канат куя, фестивальләр безне үстерә. Хәерле көн, 8-нче фестиваль. Син бит тормыш чәчәге, ак чәчәктәй ак теләкләр урасын киләчәгең. Рәис Сафиуллин танылган баянчы, һәвәскәр композитор Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында озак еллар концертмейстер булып эшләгән. Бер үк вакытта Казанның Дәрвишләр бистәсендәге Саид Галиев исемендәге Мәдәният сарайында үзешчәннәрнең милли уен кораллары оркестрын һәм вокаль ансамблен оештыра һәм җитәкли. Без Биктау районы Шыршы авылыннан килдек. Шушындый фестивальләр безгә инде күбрәк үзебезне күрсәтергә һәм бүтәннәр белән, бүтән коллективлар белән танышырга. Бик күңелле шушындый коллективлар, мондый фестивальләр күбрәк булса иде. Инде менә 2009 елдан җырим ансамбльгә. Менә җырибез, рәхәтләнеп җырлыйбыз Раис абыйның җырларын, татар халык җырларын. Рәис Шаһимәрдан улы Сафиуллин 1926 елда Кама Тамагы районы Бәрлегүҗа авылында туа. Татар театр училищесын тәмамлый. Бу фестивальне без көтеп алабыз. Һәм монда инде үзебезнең сәләтебезне күрсәтәбез. Башка коллективларны карыйбыз, алардан өйрәнәбез. Һәм безгә монда инде җылы атмосфера бик ошый. Һәм алга табада инде мондый фестивальләр булып торсын. Безнең күңелләр шушы җыр белән яши, җыр белән канатлана. Ничә еллар без бу фестивальгә бик әзерләнәбез. Без бәхетле үзебез менә монда, үзебезнең Мәдәният сараенда шундый фестивальебезне уздырырга. Рәис Сафиуллин Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе. Фәннур Хәсәнов, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышы тәмам. Бүген изге Рамазан аеның 3нче көне, ифтар вакыты 17 сәгать 44 минутта. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.